Быйылгы һава шартлары яшь игенчеләргә дә зур сынау. Кыска игеннәрне төкми-чәчми урып суктыру тәҗрибәле комбайнчылардан осталык таләп итә. Сарман аграр коллегияте студентлары өчен уракта катнашу зур тәҗрибә мәктәбе булды. Яшь игенчеләрнең кайберләре хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсында җиңеп чыгуга дәгъва кыла. Алар янында хәбәрчебез булып кайтты. Комбайн штурвалында Сарман аграр коллегияте укучылары. Бу егетләр 3нче курска күчкән. Техника белән идарә итү теориясын яхшы беләләр. Җәен уракта катнашып, белемнәрен практик күнекмәләр белән ныгыталар. Мин 2нче курста укыйм. 2нче курсны тәмамладым, 3нче курска күчтем. Уборка бара, вождение да йөрибез менә, комбайнда 150-та. Бер көнгә бер 6-7 бункер тутырып була инде. Ипи быелны әзрәк чыга. Шуңа шул 6-7 бункер тула инде көнгә. Колледжда бик ошый. Моны бу колледжны сайлаганга укымыйм. Укырга рәхәт, укыйбыз, техникага өйрәнәбез. Янәшәдәге кырда чәчүгә туфрак әзерлиләр. Җирне ничек сөрергә, нинди технология отышлы, практикада өйрәнәләр. Укытучылар белемнәрне тикшерүдә төрле алымнарны куллана. Студентларны төзеп булмаган тракторда да эшләтеп карыйлар. Илһам Мөхәммәтҗанов колледж директоры күзәтүендә үткәргечләрне таштыра, детальләрне көйли, двигательне эшләтеп җибәрүгә әзерли. Нормалар буенча урта махсус урта уку йортында укучылар полигонда күнекмәләр узарга тиеш. Ә коллегиятның моның өчен үз комбайннары, үз кыры бар. Безнең инде язгы будай, арпа, рапс культуралар егәбез. Но безнең инде төп бурычыбыз ипи алуыннан соң изге бурыч. Но безнең төп бурычыбыз балаларны шушы хезмәткә өйрәтү. Техник механик белгечлеген үзләштергән яшьләрнең байтагы укуларын Казан аграр университетында дәвам итә. Югары белем алуга 3 ел вакыт бирелә. Алар турыдан-туры 150-ка утырып җисерәләр. Комбайнга утырып ипи суктыралар. И аларны получается. И мин беләм, алар инде укуларын бетергәннән соң бу профессиядә именно комбайн, именно 150-та рәхәтләнеп үзләрдә эшләрләр. И любой кешене өйрәтә алачаклар. Тиздән яңа уку елы башлана. Башлап укучылар агроинженерия нигезләрен үзләштерергә, тренажерларда танып белергә әзерләнә. Ә өлкәнрәк егетләр яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз дигән 13нче республика конкурсының финалына чыгарга дәгъва итә. Конкурсны Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты үткәрә. Җиңүчеләрнең исемнәре сентябрь ахырында билгеле була. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Нияр Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы.